Appeal to the international guest. Tınlağız. Mında Azatlık Radyosu aşa. Hazırgi vaqtda şit illerde yaşauşu sizning vatandaşlarınız söyley. Bu Azatlık Radyosu'nun 70 yıllığına bağışlangan podcastlar seriyası. Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Азатлык радиосының 70 еллыгына багышланган подкастларыбызны дәвам иттерәбез. Бу 4нче чыгарылыш һәм без Азатлыкның иң популяр проектларының берсе татар телен өйрәтүче Әйдә онлайн курслары турында сөйләшербез. Кунагыбыз әлеге проектка нигез салучыларның берсе татар телен укыту методикалары авторы Рашат Якупов. Хәерле көн, Рашат. Сәлам. Узган подкастларда без радионың барлыкка килүе, салкын сугыш чорындагы эшчәнлеге һәм радио булудан туктап, интернетка күчү турында сөйләштек. Аларны сез Азатлык.org сайтында, Telegram, ВКонтакте, Spotify, Яндекс.Музыка, Google Podcast кебек төрле платформаларда тыңлый аласыз. Ниһаят, бүгенге теманы башлыйк. Әйдә онлайн проекты татар телен үзаллы өйрәнү өчен тулы канлы продукт. Анда гади кагыйдәләр генә түгел, аудио китаплар, төрле кызыклы видеолар, подкастлар, текстлар, дөнья әдәбияты тәрҗемәләре тагын әллә ниләр бар. Азатлык татар теленә өйрәтү эшен кайчан үз өстенә алды? Моңа нәрсә этәргеч бирде, Рашат? Шул вакыттан ук башлыйк. Дөресен әйткәндә, тәргеш дигәндә бик күптәннән башланды инде мондай хыял теләк. Гомумән татар телен онлайн укытуда платформалар, мөмкинлекләр кызганычка каршы бик күп түгел. Һәм бу проблема 10 ел элек тә булган, хәзер дә ул шулай актуаль. Һәм дә инде тәргеш дигәндә барыбызга да билгеле 2017 елда бик зур үзгәрешләр булды безнең мәгариф системында. Кызганычка каршы татар теле дәүләт теле буларак бөтен укучыларга укытылудан туктады. Һәм әлбәттә бик күп белгечләр дә, бу өлкәдә эшләүчеләр дә, без барыбыз да бик яхшы аңлый идек, бу татар теленең киләчәгенә бик тискәре йогынты ясаячак. Һәм дә инде менә нишләргә дигән позициядән чыгып, әлбәттә ул чакта бик күп кеше үзенең шундый төрле проектларын тәкъдим итте дә инде. Ягъни без татар телен саклап калып, аны үстерер өчен нәрсә эшли алабыз, гомумән менә бу вазгыятьне ничек үзгәртеп була дигән проблема белән барыбыз да йөрдек. Һәм дә инде билгеле менә күптәннән әйтик инглиз телен укыту дигәндә еш кына BBC-ның менә шундый инглиз теле укыту проекты бар бит. Америка авазының үзенчә инглиз телен укыту проектлары бар һәм минем күптәннән шундый бер теләк хыял бар иде. Нигә татарча да шундай бер ясамаска? Ягъни ул социаль челтәрләрдә дә бик актив эшләп, шул ук вакытта тулы бер курслар булсын интернеттан һәм теләгән кеше кирип, аннан аудиода тыңлап, видеода карап, үзенчә шулай телне кызык иттереп өйрәнә алмасын. Нигә менә шундай бер ясамаска дигән фикер булды һәм Азатлык бу проектны бик тә күтәреп чыкты, бик тә ошатты һәм дә инде шулай иттереп без 2018 елның 21 февралендә Халыкара туган тел көнендә Әйдә онлайн дигән проектны башлап җибәрдек һәм быел аның 5 еллыгын тутырдык. Һәм мондый дәрәҗәдәге татар телендәге проект дөньяда юк дип әйтергә булаймы? Ул менә сез әйтеп киттегез инде BBC-ның яки Америка авазының инглиз теле дәресләре, Deutsche Welle-ның алман теле дәресләре кебегрәк һәм алар менә шушы инглиз һәм алман телләрен тарату миссиясын алга куя. Бер генә аерма Татарстан хакимиятләренең Әйдә онлайнга катышы юк. Ләкин әлбәттә безнең дә миссия беренче чиратта ул татар телен популярлаштыру. Һәм шуңа күрә без алдан ук мәсәлән, кем өчен бу проект дигән сорау куйганда, без билгеле бер аудитория белән генә шикләнмәскә булдык. Һәм минемчә бу бик дөрес карар, чөнки менә безнең материалларны карасагыз да, ул бит күбесенчә менә бөтенләй төрле аудитория өчен. Әйтик, татар телен бөтенләй белмәгән, татарча исәнмесез сүзен генә белгән кеше дә кирип, үзенә яңа әйберләр өйрәнә. Менә башлангычлар өчен без материалларны күп әзерлибез. Шул вакытта татарча әзме күпме белгән, ләкин аны менә ничектер практикада, гамәлдә кулланырга теләгән кешеләр өчен материаллар күп. Һәм дә инде сер түгел, бездә татар телен бик яхшы белгән һәм татарча камил гына сөйләшкән кешеләр дә безнең аудитория дип саныйбыз без аларны. Әйтик, безнең еш кына әдәби әсәрләр чыга һәм менә ул әдәби әсәрләрне аудио китап итеп тә яздырабыз, чыгарабыз. Һәм мин беләм бик күп кенә татар гаиләләре, ягъни балалары белән татарчалар аралашкан гаиләләр, менә шулай ук алар мәсәлән йокы алдыннан балаларга аудио әкиятләр кабызалар. Һәм шулай итеп безнең менә аудитория ул кичкенә балалардан башлап, татарча яхшы белгән һәм татарча белмәгән олы кешеләргә кадәр. Һәм нишләп менә
гомумән популярлаштыру дип әйтәм, бездә татар булмаган кешеләр дә бик күп һәм алар даими язалар. Беренче чиратта әлбәттә урыс кешеләре дип әйтергә кирәк. Ягъни даими рәвештә язалар, даими рәвештә мин татар телен өйрәнергә телим, нәрсәдән башлыйм. Переведите дигәне иң яшь әйбер әлбәттә. Һәм иң гадәттә иң кызыгы инде шул гашык булучылар, ягъни мәсәлән, йөргән егете яки кызы татар булса, шунда язалар инде. Ничек анда мәсәлән дөрес иттереп, мин сине яратамны татарча ничек дөрес әйтергә, ничек нидер мәхәббәтемне белдерергә дип андый кешеләр. Ягъни аудитория бик киң һәм максат ул бер генә бу очракта татар телен мөмкин кадәр популярлаштыру. Татар теле дә ул кызыклы тел, аны менә шундай мемнар белән дә, ниндидер шаярулар белән дә күреп була, өйрәнеп була. Һәм ул менә ниндидер дәреслекләр генә шундай күңелсез генә контент түгел, ул менә заманча нинди менә без интернетта бүгенге көндә нәрсә күрәбез, менә алар барысы да татарча да була ала дигән фикергә кешеләрне этәрү. Шул. Мин әле аудио тәрҗемәләргә дә игътибарны аерым юнәлтер идем. Татар әдәбиятының аудио әсәрләрен без азмы-күпме беләбез. Аның белән татар китап нәшрияты да шөгыльләнде. Аудио тәрҗемәләр яки гомумән тәрҗемәләргә килгәндә, әле бу бездә проблем зур дип әйтергә мөмкин. Әйдә онлайн проекты чит телләрдән әкиятләр яки ниндидер кыска хикәяләр генә түгел, хәтта ки антиутопияларга кадәр тәрҗемә итеп, аларны татар телен өйрәнүчеләргә яраклаштырып әзерләде. Бу эш никадәр авыр барды. Шул хакта да сөйләп китегезче. Иң беренче чиратта менә 5 ел элек татарча аудио китаплар юк дәрәҗәсендә иде. Менә шунысы бик зур проблема иде. Хәзер әзме-күпме Аллага шөкер төрле проектлар барлыкка килә һәм татарча әкиятләрне дә, әсәрләрне дә тыңлап була. Мөгаен иң алдынгы сул Татарстан китап нәшриятының сайтыдыр. Ләкин 5 ел элек шундай нәрсә юк иде. Һәм без моны башлап җибәргәндә гомумән теге татарча аудио китаплар булмау проблемасы да бик актуаль иде әлбәттә. Тәрҗемәләргә килгәндә, миңа калса һәм күп кенә кеше мине белән килешә дип уйлыйм. Телнең яшәеше өчен бары тик менә үз казанында гына кайнау җитми. Һәм һәр вакыт барыбер телебезне теләмибез, мәсәлән, шул Харри Поттерны заманында бөтен яшүсмерләр укый иде. Һәм алар аны барыбер укыячак, ләкин алар аны урыс телендә укыячак, чөнки мәсәлән бездә сатуда ул бары тик урыс телендә генә бар. Нигә мәсәлән аны чыннан да татарча эшләмәскә икән дигән шундый табигый минемчә фикер ул өчен барлыкта. Һәм мин мәсәлән үзем дә шул Харри Поттерны татарча тәрҗемә итүдә катнашкан кешеләрнең берсе. Һәм без менә шул проекттан да һәм менә әйдәдәге шул тәрҗемә әсәрләрдән да күрәбез, бу чыннан да халыкка кызык булган һәм шундый үзенчәлекле кызыксыну яткан нәрсә. Чөнки без моңарчы татарча гомумән яңгырамаган авторларны, татарча булмаган әсәрләрне дә татар телендә тәкъдим итәбез. Гадәттә һәр вакыт тулы әсәр түгел ул әлбәттә, кай вакыт кыскартабыз, кай вакыт бераз җиңеләйтәбез дә, ләкин татарчаның яңгырашы бик кызыклы. Һәм менә кулланучылар да еш кына хакта яза, мәсәлән, әйтик шул Шерлок Холмсны татарча тыңлау, бу бик үзенчәлекле нәрсә һәм аны теге аеруча британ музыкасы белән матур гына куйганда ул шул кадәр кызык итеп яңгырый, ләкин шул вакытта табигый да яңгырый. Чөнки татар теле ул менә төрле реалияларда, төрле илләрдә дә яши торган тел. Һәм менә моны күрсәтү дә минемчә бик мөһим. Без кайбер чакта үзебез укыйбыз, урыс телендә тәрҗемә әсәрләрне. Һәм без аны хәтта уйламыйбыз да, бу башкача яңгырый дип, аны күз алдында китермисең, аны уйламыйсың, рәхәтләнеп, бу ниндидер урыс китабы дип укып торасың. Нишләп әле безгә татар телендә дә шул акча турында булмасын, шул психология турында булмасын, башка китапларны да тәрҗемә итмәскә дә рәхәтләнеп үз телебездә укымаска, ул нормаль күренеш. Әлбәттә. Һәм мәсәлән комментарийларда кай вакыт шундый фикер күренә. Сезнең нәрсә бу татарча мәллә? Һәм бераз шундый килгән, шундый менә бераз теге әйтерсең татар теле ниндидер икенче сортлы диярсә, нигә әле татарча? Мәсәлән, шул укында Артур Конан Дойль яңгырый алмый икән. Һәм менә мин шуны күрәм, әкренләп безнең аудиторияда карашы шуңа бераз үзгәрде хәзер. Чөнки хәзер инде андый көлүләр юк диярлек. Димәк, менә бу стереотипларын да бераз алыштыру татар теледә ул менә урыс теле кебек үк, инглиз теле кебек үк, Кытай теле кебек үк дөнья күләмендә яңгырый алган тел ул һәм моның бернинди теге килерлек нәрсәсе юк әйтик. Анда Харри Поттерда татарча сөйләшсен, анда Тимер кеше Iron Man да татарча сөйләшсен. Ягъни бу үзенчә бер кызык күренеш. Сезнең тел өйрәнү нигезендә нинди методика ята? Аны үзегез төзедегезме, яки ул берәр танылган шундый методикамы, ысулмы? Гомумән ниндидер яңа методика, яңа нәрсә бар дип әйтмәс идем мин. Дөресен әйткәндә, моңарчы да мин башка проектларда да катнашканда һәм үзем татар телен укытканда да гел шундый бер мөһим әйбергә игътибарны юнәлтәм. Асылда яңа әйбер уйлап табу кирәкми. Чөнки
Телләр укыту бу инде дөнья буйлап барган процесс, һәм анда әллә күпме инде методикалар бар, әллә күпме яңа кызыклы ачышлар ясалган һәм ниндидер теге яңа сәпит уйлап табу бу очракта дөрес түгел миңа калса. Шуңа күрә беренче чиратта без караган идек менә моңарчы әйткән BBC Learning English кебек проектлар иң башта без шуңа күз салган идек әлбәттә, алар нәрсә эшли. Ләкин дөресен әйткәндә аларның шундый теге кызыктыру элементлары без теләгәнчә түгел. Моның сәбәбе билгеле, чөнки инглиз телен укырга бөтен кеше булай да мотивацияләнгән, инглиз теле барысына да кирәк. Татар теле чирагында һәрвакыт өстәмә мотивация бирү кирәк. Карагыз, бу бит кызык, карагыз, монда тыңларга кирәк, монда карарга кирәк дип шундый менә өстәмә омтылыш, өстәмә көч куярга кирәк бу әйбергә. Шуңа күрә без гомумән менә интернетта нәрсәләр бар, телне укытуга бәйле нинди кызыклы алымнар бар, нинди кызыклы уеннар кулланыла, интерактив уеннар шул исәптән име. Социаль челтәрләр, мәсәлән, телләргә багышланган шулай күп бит инде. Мәгән һәрберегез язылгандыр төрле английский за неделю дигән, мәсәлән, шундыйрак төрле пабликлар, ниләр бик күп. Барысын да күзәтеп барабыз дөресен әйткәндә, һәм менә кая кызык, кая ниндидер уңышлы һәм нәтиҗәле идея күрәбез икән, менә шуларны без гадәттә кулланырга тырышабыз. Беренче чиратта без сайт өчен зур курс ясадык. Һәм минемчә менә бу әйдәнең шундый бер асыл юнәлешләрнең берсе. Ул димәк татар телен үзлектән өйрәнергә теләүчеләр сайтка кереп, шунда аудиолар белән, видеолар белән, төрле интерактив биремнәр белән татар телен башлангыч дәрәҗәдә үзләштерә ала. Без аны якынча A1 дәрәҗәсе дип чамалыйбыз инде менә шул Европа дәрәҗәләренә карап. Ягъни бу татар телендә ипи-тызлык менә иң кирәкле аралашырга кирәк булган дәресләр. 35 дәрестән гыйбарәт бу курс, һәм дә инде әйткәнемчә иң мөһиме анда ул теге гади текст кына түгел, ул менә шул бөтен кызыктыру алымнары белән, аудиолар белән, видеолар белән мөмкин кадәр баетылган курс. Һәм дә инде менә шул төрле тел өйрәнү пабликларының мөһим бер принципы бар, ул көн саен нәрсәдер чыгару. Ул бу бик мөһим нәрсә, чөнки телне өйрәнгәндә беренче чиратта менә син аны теге атнага 1 сәгать утырдың да оныттың дигән әйбер булырга тиеш түгел. Ягъни телне чыннан да өйрәнү өчен аны даими рәвештә көн саен нәрсәдер кабатлардагы, көн саен нәрсәдер менә ул телдә укырга, тыңларга, карап алырга 5 минутлык булса да менә шундый бер тырышлык булырга тиеш. Һәм дә инде шуңа күрә менә безнең социаль челтәрләр эшли. Без көн саен берничә материал чыгарабыз, берничә рәсем булсынмы ул, яки анда 2-3 сүзлек кичкенә генә бер шундый җыелма булсынмы, ләкин менә көн саен без шундый берне чыгарабыз һәм көн саен безнең язылучылар, әйтергә кирәк, аларның саны Аллага шөкер бик күп. Димәк, менә көн саен алар ашалар, аларга мәсәлән push уведомление килә, һәм алар күреп алалар. Аха, татарча шундый сүз бар. Татарча бу шулай әйтелә, бу шулай языла. Һәм телиләрме, теләмиләрме, алар язылган икән әйдәгә, алар шул рәвешле татар телен әзме булса да өйрәнәчәкләр һәм камилләштерәчәкләр дип саныйм. Социаль челтәрләргә килгәндә, Аллага шөкер, безнең саннар аеруча менә шул 5 елда бик нык артты, һәм бу проектны гомумән алып бару миңа шуны күрсәтте, татар теленә ихтыяҗ бик зур. Ягъни чыннан да татар телен өйрәнергә, үзләштерергә һәм камилләштерергә теләгән кешеләр, аларның саны шактый зур. Ләкин мөмкинлекләр, кемнеңдер теге мотивация җитеп бетми, кемнеңдер ниндидер ысуллары җитеп бетми, менә шундый төрле проблемалар бар. Агаруланып әйтә алам, безнең менә бөтен платформаларны санасаң, язылучылар, безнең укып баручылар саны 100 меңгә якын. Якынча менә 100 мең дип чамалыйбыз без аларны хәзерге вакытта, һәм бу зур тизлек белән менеп бара торган сан. Хәзерге вакытта иң популяр платформа безнең өчен TikTok. TikTok бик нык популяр, һәм чыннан да менә татар телен өйрәнү видеоларын бик яратып карыйлар. Әлбәттә, ул татар телен өйрәнү генә түгел, анда үзенчә мемнар да, шаяртулар да, җырлар да, күңел ачу материаллар да бар, ләкин алар да тел өйрәнгәндә алар кирәк. Мәсәлән, шул TikTokта безнең хәзер вакытта 50 меңнән артык язылучы бар. Зур платформалардан әйтә алам, YouTube'та безнең 10 меңнән артык, 11 меңнән артык язылучы бар. ВКонтактеда бик актив, анда 20 меңгә якынлаша. Ягъни менә кайда безнең аудитория бар, кая кешеләргә кызык, алар менә шуны карыйлар, тыңлыйлар. Һәм дә инде әйткәнемчә, монда нәрсәсе иң мөһиме, менә көн саен нәрсәндер кабатлау. Ягъни көн саен кирип нәрсәдер күрәсең икән, бу инде аудиториягә үзенчә бер нәтиҗә бирә. Сайт турында да әйтә алам. Гомумән безнең мәсәлән 5 ел дәвамында бик шактый гына зур материаллар тупланган. Ел саен аларны йөзләрчә мең тапкыр укыйлар һәм бу да зур күрсәткеч. Ягъни чыннан да татар теленә ихтыяҗ бар, татар теленә ихтыяҗ зур һәм аны өйрәнергә, аны көндәлек тормышта да кулланырга телиләр дигән сүз бу. Сез бик кызык фикер әйтәсез, ул ихтыяҗ зур дип. Ләкин хәтта безнең даирәдә дә баламны татар теле дәресләренә йөртмим, ул өстәмә мәшәкать, әнә инглиз теле, рус теле өйрәнсеннәр. Хәзер әле Кытай теле дә өстенлек алып килә. Мәктәпләрдә дә татар теле юк дәрәҗәсендә. Бер карасаң, ихтыяҗ тудырырлык берни юк кебек.
Сезнең күзәтүләргә караганда бу ихтыяҗ ничек туа? Ну, сез әйткәндә күренешләр, кызганычлар бар. Проблемаларны инкар итәргә ярамый, әлбәттә. Ләкин мин моны ничек дип күрәм? Татар халкының потенциалы зур. Ягъни уйлап карасан, без әле дә 7 миллион дип сөйлибез үзебезне, белмим хәзер 7 миллион дип әйтәбез микән, ләкин татарлар саны ягыннан зур халык, зур милләт. Шуңа күрә, әлбәттә, менә сез мисал китергән күренешләр, алар күп. Минем тирәдә дә андый кешеләр шактый, татар теле кирәкми, барыбер потенциалы юк, хәзер кем кирәнсен инде татарча дип әйтүчеләр дә юк түгел. Ләкин бу кешеләр, алар бит безнең теге халыкның, милләтнең 100%-ын тәшкил итми. Ягъни бу кешеләрнең саны артуы, бу әлбәттә бик шундый күңелсез индикатор, һәм без аңа игътибар итәргә тиешбез. Димәк, чыннан да мондый проблемалар бар, һәм аларны хәл итәргә кирәк ничек тә. Ләкин шул ук вакытта аеруча менә соңгы елда дип әйтер идем, билгеле сәяси вакыйгалар аркасында менә мин татар телен үзем дә укытам, ягъни репетитор буларак кешеләр белән аралашам, татар телен өйрәнергә теләүчеләр белән. Һәм менә күп кешедә хәзер шундый бер идентификация максаты туды. Ягъни менә мин татармын икән, нигә мин татарча белмим? Нигә мин татарча бик начар сөйләшәм? Нигә миңа әти-әнием татарча өйрәтмәгән? Менә шулай дип әйтүче, шундый теге запрос белән килүчеләр хәзер шактый чынбарлыкта. Һәм шуңа күрә бу миңа калса бу ике яклы процесс. Ягъни ул шул татар теле кирәкми диючеләр дә бар, һәм мөгаен безгә ничектер менә шул кешеләрнең саны артмасын өчен нәрсәләрдер эшләргә кирәктер. Бу күбрәк теге милли үзаң, бәлки тарих, ничектер кешеләргә менә шундый яктан якын килү кирәктер. Ләкин шул ук вакытта менә мин бит татар, миңа бит татарча белү кирәк. Минем балаларым татарча сөйләшергә тиеш дигән кешеләр дә менә алар да ничектер арта кебек. Ягъни Бу урта буын кешеләрме күбрәк? Хәтта яшьләр дияр идем. Урта яшьтәге кешеләрдә дә бу күренеш бар. Мисал өчен күптән түгел генә бер 40 яшьлек мөгаен ир-ат мөрәҗәгать иткән инде миңа. Аның 3 баласы һәм алар татарча белми. Ул хәзер чит илдә яши. Һәм мин дә хәзер чит илдә шуны күрдем ди. Без мәктәпкә киләбез, үзбәкләр үз телендә сөйләшә, кыргызлар үз телендә сөйләшә, урыслар үз телендә сөйләшә, украиннар үз телендә сөйләшә. Ә минем татар балаларым үз телендә сөйләшми. Мондый проблемага ул менә үзе күргәч аны, үзе каршылашкач, ул әлбәттә, димәк, минем балаларым татарча өйрәнергә тиеш, татарча белергә тиеш дигән максат куйган. Һәм ул шуннан да менә хәзер бер укытучыга йөри, аның балалары, һәм алар татарча өйрәнә. Бик кызыклы күренеш бу чынбарлыкта. Бу мөгаен әллә ничә елдан соң социологлар һәм галимнәр өйрәнәчәк мәсьәлә бу әлбәттә, ләкин мондый күренешләр бар. Өйрәнү җиңел түгел, үзаллы өйрәнү тагында авыррак. Әйдә онлайн белән татар телендә сөйләшә башладым дигән кешеләр бармы? Бар, тик әйдә онлайн ярдәмендә генә өйрәндем диючеләрне табып булмастыр, чөнки телне кеше үзе өйрәнә икән, ул әлбәттә бөтен мөмкинлекләрдән, бөтен платформалардан куллана. Һәм шуңа күрә бу теге бар, тик безнең казаныш дип кенә кызганычка каршы бәлки бәхеткә дә мин әйтә алмыйм. Ләкин сез бик нык ярдәм иттегез һәм менә әйдә онлайн безгә бик файдалы, бик кирәкле диюче кешеләр бик күп. Бу теге үзебезне мактап дип әйтүем түгел, бу безнең социаль шәбәкәләрдә дә кереп, мәсәлән, күреп була андый фикерләрне күп кенә. Ягъни чыннан да мөгаен татар телендә менә мин шундый ике платформаны гына әйтә алам, шул билгеле ана теле проекты һәм әйдә онлайн. Ягъни сиңа татар телендә мәгълүмат кирәк булса, татар телен өйрәнү өчен син менә шул ике платформага мөрәҗәгать итәсең. Һәм еш кына менә безнең кулланучылар да шул ике платформаны кулланабыз дип әйтәләр. Ләкин шул ук вакытта әйдә онлайн проекты миңа татар телен үзләштерергә ярдәм итте. Мин татар телен әйдә онлайн ярдәмдә өйрәнәм диючеләр бар һәм аларны әз димәс идем мин. Ягъни чыннан да менә шундый файда бирә. Дөрес әйтәсез, әлбәттә тел өйрәнү ул бик катлаулы процесс һәм нинди моментта син үзеңне мин татарча сөйләшә беләм дип әйтә аласың, мәсәлән. Кайчак, мәсәлән, мин дә үзем дә шикләнәм, татарча беләме соң мин дигән фикерләр дә кайчак туа башлый. Чөнки барыбер тел ул әлбәттә бик бай, бик зур даирә һәм аны менә шулай теге мин менә булды, бүген мин татар телен өйрәндем, бүтән өйрәнмим дигән әйбер юктыр инде ул мөгаен. Һәм шуңа күрә менә безнең бу принцип бик мөһим дә, ягъни көн саен яңа сүзне, яңа ниндидер фраза, гыйбарәне, яңа җөмләне ыргытабыз, көн саен ниндидер яңа күренеш һәм менә бу процесс ул теге туктамый торган процесс. Чөнки әйтә алам, менә 5 ел дәвамында бик күп материал әзерләдек без, ләкин минем һаман әле язарлык тема юк дигән фикер туганы юк.
Чөнки чыннан да ничек карамасаң, шул кадәр бай, шул кадәр матур ул татар теле. Гел менә ниндидер аспекты турында, гел ниндидер кызыклы урыны турында язып була, аны аңлатып була. Һәм мин әле шактый гына тегени планнар ул яктан бик зур. Чөнки без әле мәсәлән грамматика, синтаксисларга да бик якында килмәдек әле. Дөресен әйткәндә, аның бик кызыклы үзенчәлекле урыннары бар. Һәм гомумән безнең менә шундый бер проблема әле бар миңа калса. Безнең күп әйбер ул өйрәнелгән. Ягъни безнең Аллаһка шөкер бик яхшы гына белгечләребез, филологлар, профессорлар бар. Бик күп яхшы хезмәтләр язылган татар теле турында. Ләкин син факта укымадың икән. Менә бу мәгълүматларны белү кайчак бик авыр, чөнки интернетта алар ачык кулланышта һәм менә шундый җиңел форматта бик әз. Мәсәлән, аерым китаплар әлбәттә интернетта бар алар, ләкин алар галимнәр тарафыннан язылган һәм нәкъ студентлар өчен, ягъни бу өлкә белән тирән кызыксынучылар өчен язылган. Һәм менә шундый бәлки менә урысча әйтәләр бит поверхностныймы, бәлки андай бер дә кирәктер, ләкин менә ничектер җиңелчә һәм теге әзрәк аңлатып, ләкин шул ук вакытта күренә торган менә шундый нәрсә. Анда татар әдәбияты әсәрләренең кыскача эчтәлеге. Әйе, шуның Җыентыклар, шуларны укып чыктык инде. Урыс теленнән мәсәлән, яки анда чит ил әдәбияты буенча. Әйе, чөнки тел ул шундый күренеш, ул төрле юнәлешләрдә яшәргә тиеш. Һәм шуңа күрә мәсәлән, әлеге дә баягы мәсәлән, миңа кирәк булса ниндидер үземә мәгълүмат татар теленнән тирән. Мин әлбәттә шул анда Фәйма апа Хисамова хезмәтләренә керәм, Закиев хезмәтләренә кереп актарып башлыйм. Ләкин менә без бит инде күнеккән, Google'да кертәсен, Яндекс'та кертәсен һәм синең җавап шунда ук чыга. Менә Бу сүз ничек языла? Элементарно менә шул әйбердән башлап, әйме? Бу сүз ничек языла? Моның нинди грамматикасы ничегрәк? Мәсәлән, урыс телендә син язасың, ул сиңа китереп бирә. Бу нинди род, нинди вид, нинди ничек аның склонение, барысын сиңа китереп. Кушылып языламы, аерым языламы, нинди кушымча язылган. Һәм аңа тиз генә кагыйдәсе дә бар аның. Һәм берничә мисал китерә. Шундый җайлы гына. Асылда менә әйдә онлайнның максатларының берсендә мин шулай дип күрәм. Ягъни менә татар теленә бәйле шундый бөтен мәгълүматны ул җиңел һәм менә интернетта шунда Google'да язуга ук чыгырлык булсын андай нәрсәләр. Шуңа күрә эш әле бик күп ул юнәлештә. Миңа әйдә онлайнда тагын бер әйбер шуй, ул да булса, менә ниндидер бер темага алынган сүзләрне карасаң, әле менә соңгысында бөҗәкләр чыкты. Кайберләрен хәтта татфак тәмамлаган башың белән дә белмәскә мөмкин, чөнки кулланылышта юк. Чынлап та сез әйтегез бит, безне татар телен белүчеләр дә укый дип, вәт менә мин дә укыйм. Һәм менә бу исемлекләр һәм аудио әсәрләр минем өчен бик кызык. Топ яраткан Эльвираның. Минем рейтингта. Бу менә шундый исемлек глоссарийлар дип тә хәтта атар идем мин аларны. Алар да бик мөһим. Менә аларга охшаш фикерләр кайчак язалар. Мин моның урысчасын да белмим бит диләр мәсәлән. Нәрсә соң бу? Теге шул кадәр буламыни анда әйтик хайван исеме шул кадәр анда зур исемлеккә дип аптырыйлар. Ләкин бу да мөһим, чөнки бу үзенчә бер классификация ысулы. Ягъни татар теленең чыннан да аның потенциалы бик зур һәм бездә мәсәлән күпчелек күренешкә, аеруча менә табигатькә караган име безнең әйләнә-тирә дөньяда булган күренешләрнең татарча үз атамалары, үз исемнәре бар. Әйе, кызганыч, миңа мәсәлән үземә оят, ләкин мин дә еш кына аларның менә татарча атамаларын белмим. Һәм мин үзем Казанда туып үскән кеше, шуңа күрә теге табигат атамаларында мәсәлән төрле ниләрендә күренешләрендә мәсәлән бик татарча бәлки белеп бетермим. Һәм менә мондый исемлекләр ясап, глоссарийлар ясап, без менә мөгаен шәһәрдә туып үскән татарлар өчен мәсәлән алар бик мөһим. Һәм киләчәктә дә мәсәлән кешегә нинди шундый чыганак кирәк икән, ул шул исемлекләргә мөрәҗәгать итеп, кара әле татарча мәсәлән чыннан да һәр бөҗәкнең үз татарча атамасы бар. Нигә аны кулланмаска дигән шундый бер табигый фикер туа. Һәм минемчә бу да бик мөһим. 2017 елда Россиядә туган телләрне укыту ихтыярыга калды, мәктәпләрдән татар теле кысыркылап чыгарылды дип әйтә алабыз. Инде 5 ел дәвамында татар теле мәктәпләрдә мәҗбүри укытылмый. Татарстанда кайбер татар теле проектлар шушы 5 ел эчендә үсеш алды. Алар килеп чыгып тора, ниндидер чаралар да оештырыла, махсус комиссияда барлыкка килде, ләкин комиссия хәзер әлбәттә башка туган телләр белән берләштерелде. Менә бу альтернатив чаралар дип әйтик. Татар телен өйрәтүгә һәм татар телен популярлаштыруга багышланган башка әйберләр бу мәктәптәге татар телен алыштыра аламы? Җитәме менә бу әйберләр генә? Бик авыр сорау әлбәттә бу. Ләкин дөрес сорау дияр идем, чөнки дөресен әйткәндә юк әлбәттә. Әлбәттә теленең тулы яшәеше һәм үсеше өчен аның институциональ тел булуы кирәк.
Ягъни тел шуннан да дәүләт оешмаларында кулланылырга тиеш. Мәктәп, университетта бу тел укытылырга һәм бу телдә башка фәннәрдә укытылырга тиеш. Бу белү ничек атарга бу инде аксиома бөтен телләр өчен, ягъни бу тел үсеше өчен бик кирәкле бер момент элементы. Шул ук вакытта, әлбәттә, без аңлыйбыз, мәсәлән, бүгенге мөмкинлекләр шундый. Ягъни, менә бүгенге көндә без менә шундый дөньяда яшибез, шундый вакыйгалар һәм телибезме, теләмибезме, без менә бу шартларда үзебез нәрсә эшли алабыз, шуны эшләргә тиешбез дип саныйм мин. Шуңа күрә, әлбәттә, мәсәлән, Әйдә онлайн, ана теле, башка тел өйрәтү проектлары, мәсәлән, Скайтатны да атар идем, шунда бик уңышлы эшли һәм шактый гына кешене шулай да татарча өйрәтә торган проект. Бу бөтен проектлар, алар истәмә бер шундый мөмкинлек бирә. Ләкин әлбәттә төп мәктәп дигән төшенчәне, мәктәп процессын алар алыштыра алмый. Ләкин безнең кулыбызда, мәсәлән, менә шундый проектлар ясау икән, без әлбәттә моны эшлибез. Һәм әзме күпме бу, мәсәлән, хәзер татар телен өйрәнүчеләргә, чыннан да телне өйрәнергә һәм аны билгеле бер дәрәҗәдә саклап калырга мөмкинлек бирәчәк дип өметләнәбез. Һәм ул бәлки менә мотивациядә өсти алаймы? Ниндидер орлык, ниндидер режим салып куя да, һәм ул башка җирләрдән дә өйрәнә башлый. Гаиләсендә күбрәк куллана башлый. Башына кирип кала, менә бу минем татар телем бит әле. Балаларга да сөйләргә кирәк бу хакта дигән кебегрәк. Шуңа күрә менә бу популярлаштыру максатында монда яхшы эшли, чөнки чыннан да кешене кызык итеп, мәсәлән, минемчә бик мөһим бу, мәсәлән, мемнар татарча ясау, кешене килдерергә татарча шулай итеп. Ул аны күрә, ул аның өчен кызык һәм бу барыбер аны телгә нинтер бер җылылыгын арттыра. Бу инде аның татар теленә нинтер тискәре теге мөнәсәбәт түгел, ул инде аны килеп кабул итә, яратып кабул итә. Һәм киләчәктә бәлки ул чыннан да кемдер репетитор яллап, мәсәлән, үзе татар телен өйрәнәчәк, кемдер гаиләдә куллана башлаячак. Бу кирәкле процесслар. Һәм минемчә алар инде хәзер бара менә шул исәптән безнең проект ярдәмендә дә. Татар теле укытучылары белән сезнең аралашканнагыз бармы? Менә татар теле укытучылары никадәр бу проектны шулай ук куллана, кабул итә дип әйтимме, күзәтәме? Инде сезгә шундый фидбэклар килә. Фикерләр төрле, әлбәттә. Нәрсәсе иң мөһиме, Әйдә онлайн проектын татар теле укытучылары бик күп куллана. Һәм без моны күрәбез, беләбез, ишетәбез. Ягъни бу әлбәттә безнең өчен бер шундый горурланып нәрсә, чөнки чыннан да безнең материаллар, алар укучылар, мәктәп укучыларына кызыклы һәм шуңа күрә татар теле укытучыларына аларны кирәк дип саный һәм үз дәресләренә дә кертә. Аеруча инде видео материалларны бик мул кулланалар, чөнки татар телен укытуда видео материаллар гомумән күп түгел. Аудио материаллар, теге аудирование аерым бер зур тармак һәм бик мөһим, һәм бездә татарча аудиолар булу да шулай ук бик нык ярдәм итә. Тәнкыйди фикерләр дә яңгырый, әлбәттә. Без бу очракта, минем һәрвакыт мәсәлән үземнең позициям бик гади. Мин конструктив фикер икән, мин моны үзгәртә алам икән, яхшы, мин аны исәпкә алам, әлбәттә. Кайчак конструктив булмаган фикерләр дә бар, әлбәттә. Шундый дөньясы да шундый инде, аңлашыла. Төрле фикерләр әйтүчеләр бар. Ләкин әлегә баягы без кулланышны күрәбез. Мәсәлән, мәктәпләрдә татар телен укыткан кешеләр шактый гына куллана безнең материалларны. Хәзер әлбәттә авырлык бар, чөнки сайт былай гына ачып булмый, кызганычка каршы, моның өчен VPN кулланырга кирәк. Ләкин миңа калса, максат куйган укытучылар бу проблемаларны чишә ала, әлбәттә. Һәм күп кенә хәтта төрле чараларда да, мәсәлән, минем үземнең һәм минем танышларым да күргәне бар, мәсәлән, Әйдә онлайн материалларын күрсәтеп ачык дәресләр дә үткәрәләр. Шул ук вакытта татар телен үзләре укыткан укытучылар да күп, репетитор буларак, менә алар өчен әлбәттә бу бик яхшы ресурс, чөнки син интернетка кирип, интернет сәхифәсен ачып, шунда күрсәтә дә аласың. Әйткәнемчә, шул ук интерактив биремнәр дә бик нык ярдәм итә укучыларга, чөнки эшләтеп тә була шундый биремнәрне. Ягъни аудитория киң һәм укытучылар да бу аудиторияга керә һәм алар шактый гына кулланалар. Һәм моны ирекле кулланырга рөхсәт ителә. Әлбәттә, безнең бер ничек тә тегене, безнең материалны кулланыр өчен рөхсәт сорагыз дигән әлбәттә таләп юк. Без шат кына булабыз. Үзебезнең кичкенә генә шундый үтенечебез бар, әгәрдән каядыр теге кулланасыз икән, Әйдә онлайндан алынган, Әйдә онлайн материалы дип күрсәтсәгез, әлбәттә, без шат булабыз, ләкин анысы да мәҗбүри түгел, әлбәттә. Ягъни безнең өчен иң мөһиме кулланылсын, чыннан да татар теленә файда китерсен бу материаллар. Татар телен өйрәнүчеләргә, татар телен өйрәтүчеләргә уңышлар телик. Шушы урында Азатлыкның 70 подкастының 4-нче эпизодын тәмамлыйбыз. Без бүген татар теленә өйрәтүче Әйдә онлайн проекты турында сөйләштек. Киләсе чыгарылышта Азатлыкның төрле төбәкләргә таралган хәбәрчеләр шелтәре турында фикер алышырбыз. Сау булыгыз. Рашат, сезгә зур рәхмәт монда килгәнегез өчен. Рәхмәт чакырганыгызга һәм инде ахырда әйтәсем килә, татар телен кадерләгез, татар телен
Ирәнегез, камилләштерегез һәм көнкүрештә дә һәрвакыт кулланыгыз. Бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Озатлык подкастларын сез озатлык.org сайтында, Telegram, ВКонтакте кебек социаль челтәрләрдә, Spotify, Яндекс.Музыка, Google Подкаст кебек платформаларда тыңлый аласыз.